Мусульман кешенең иң гүзәл бер сыйфаты Аллаһ Субхану ва Тааля ярата торган. Һәм Аллаһта хадисәдә килгән, Аллаһта яраткан бәндәләргә биргән сыйфат ул да булса йомшаклык. Ягъни безнең калбыбызда, безнең җаныбызда йомшаклык бар икән, без шатланырга тиешбез. Һәм моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Айша радиллаһу анхадан риваят кылган хадистә зикр әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Кемгә Аллаһ Субхану ва Тааля йомшаклыктан өлеш биргән булса, ягъни бездә йомшаклык бар икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, йомшаклыктан бер өлеш бирелгән булса, бу кешегә дөньяда да, ахирәттә дә бәрәкәтнең, яхшылыкның бер өлеше бирелде диде. Ягъни бар икән йомшаклык, бездә шатланырга тиешбез. Юк икән йомшаклык, үкенергә, җыларга Аллаһтан сорарга тиешбез. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итә: туганлык җебен бәйләү, яхшы холык, гүзәл холык һәм күршеләр арасында гүзәл муамәлә дәүләтнең байлыгына, үсешенә китерә һәм гомерне озынаюына. Ягъни озыная гомеребез шул туганлык җебен бәйләү сәбәпле. Күршеләр арасында тәти яшәү сәбәпле һәм гүзәл холык сәбәпле. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля узын гомер бирә кешеләргә. Һәм шулай Айша радиллаһу анха риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһ Субхану ва Тааля берәр гаиләгә яхшылык тели икән, берәр гаиләгә бәрәкәт тели икән, аларның арасында йомшаклык тудыра диде. Ягъни тату яшиләр икән, ир белән хатын арасында йомшаклык бар икән, бу бер билге булып тора Аллаһ Субхану ва Тааля бу гаиләгә бәрәкәт, яхшылык теләвен. Шул ук вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: кемгә Аллаһта яхшылык бирмәде икән, мәхрум икән нидән, йомшаклыктан, ул яхшылыктан мәхрум диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни калбыбызда йомшаклык юк икән, без кырыс икән, үкенергә кирәк, җыларга кирәк, Аллаһтан сорарга кирәк: Я Рабби, йомшак холык, йомшак йөрәк бирсәң иде дип. Чөнки кырыс булабыз икән, Аллаһ Субхану ва Тааля безгә карата кырыс була. Йомшаклык күрсәтәбез икән, Аллаһ Субхану ва Тааля безгә карата йомшак булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында Айша радиллаһу анха әйтте: бер юлы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйдә утырганда шундый дуа кылды диде: Аллаһым, кырыс бул. Кемгә карата? Кемгә Аллаһ Тааля җитәкчелек биреп, үзенең астында булган кешеләргә кырыслык күрсәткән кешегә диде. Ягъни ир кеше гаиләсе өчен бер җитәкче үзенең астында эшли торган кешеләргә карата кырыслык күрсәтә икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул кешегә карата әйтте: Я Рабби, ул кешегә карата кырыс бул дип. Пәйгамбәрбезнең дуасы. Һәм без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуасына Аллаһ Субхану ва Тааля җавап бирә иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуасын дәвам итә: һәм син игелекле бул. Кем үз астында булган кешеләргә игелекне күрсәткән кешеләргә диде. Ягъни йомшаклык күрсәткән кешеләргә йомшак бул дип. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля безне җитәкче итеп куйды икән, яки без ир буларак гаилә өчен өстән куелды икән, безнең астта булган кешеләргә карата йомшаклык күрсәтәбез икән, кыямәт көндә һәм бу дөньяда Аллаһ Субхану ва Тааля безгә карата йомшак булачак. Инде кырыслык күрсәтәбез икән, Аллаһ Субхану ва Тааля безгә карата кырыс булачак. Мусульман кеше йомшак булырга тиеш. Һәм йомшаклык бу диннең бер билгесе. Теге диннең бите. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый иде, һәм үзенең сахабаларын шунда чакыра иде, шуны инди иде, әмер итә иде. Һәм үзенең сахабаларын сәфәргә ниткәндә, дин эшләре белән җибәргәндә, дәрес биргәндә әйтә иде: Бәшшир ва ла тунафир, яссир ва ла туассир дип. Ягъни кешеләрне шатландырыгыз ди. Кешеләрне шатландырыгыз һәм дингә карата нәфрәт тудырмагыз ди. Ягъни без мусульман буларак дингә нәфрәт тудырырга тиеш түгел. Киресенчә, шатландырырга тиешбез. Һәм яссир ва ла туассир, җиңеләйтегез, авыр айтмагыз ди. Ягъни без мусульманнар буларак җиңел булырга, кешеләргә карата җиңел булырга тиеш. Һәм динне дә җиңел итеп ирештергә тиешбез. Һәм шул даилар, дингә чакыручы кешеләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җибәргәндә әмер итә иде: кешеләргә җиңеллек итеп китерегез дип. Ягъни дингә җиңеллек белән чакырыгыз дип, нәфрәт тудырмагыз дип. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля үзе турында әйтә иде:
Юридуллаху бикумул юср ва ла юриду бикумул уср. Яғни Аллах субхана ва тағала сізге жеңілдік тілей. Һәм Аллах тағала сізге ауырлық тілемейді. Һәм Аллах субхана ва тағала тілемей екен, біз нешік ауырайтырға хақыбыз бар. Һәм Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: Аллах субхана ва тағала мені ауырайта тұрған һәм бейленіп йөри тұрған кіші итеп жібермеді дейді. Керісінше, ол мені жіберді үйретуші һәм жеңілейтуші боларақ дейді. Яғни біз кішінің ғайыбын ізләп, мәсен мүдіріс ясамайсың деп артан еру, біздің хақыбыз жоқ. Һәм керісінше, бұл мүмкінде бір-біріміздің хатабызны көріп, біз ете башлаймыз, кішкірап үндей башлаймыз. Олекин ихтибар етіп орасақ, Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям шулай ішлі идімі? Яки керісінше. Машхур бір вақиға, мұның турында енді көп сөйленілді. Бір бадауи, яғни кіші шөлде туып өсті. Ол әлі дин деген сөз әлі қалбына кірмеген еді. Ол әлі бүтін тәртиплерін білмей еді. Келді мәшітке. Һәм қырыға басып, хажетін өтей башлады. Һәм шунда сахабалар көріп, кішкіріп тоқтатарға тайпылдылар. Һәм Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Қалдырыңыз оны, давам етсін, бітірсін ішін" дейді. Бұл мүмкін бір кіші басып, хажетін өтей башласа, нәрсе істейді? Кимінде кішкіріп, тиіп шығарар едік. Олекин Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям біздің үшін мисал болып тұрған. وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Аллах субхана ва тағала айтады: "Дөрестікте сізге пейғамбарыңызда зор бір мисал болды." Һәм Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Қалдырыңыз" дейді, бітірсін ішін дейді. Һәм бітіргеннен соң өзіне шақырып, қырына отыртып айтты: "Бұл мәшітлер хажат өтеле тұрған орын түгел" дейді. Керісінше, мұнда Аллахтан зикір етіп, намаз оқып, Құран оқып тұрған орындар дейді. Һәм әмір етті, еткен жеріне бір шелек су салыңыз деп. Ул вақытта құм иде, су салып, пішірақлығы бітті. Олекин бұл бадауи. Екінші бұл муслимда келген хадис. Шулық вақытта риваят келген имам Ахмадта давам, яғни вақыт ұзғаннан соң, бұл кішінің қалбіне иман келгеннен соң, бұл кіші айтты. Яғни бұл динге кіріп, енді шыннан да рұшетке осознанно оңнап, динді оңнағаннан соң айтты. Шул вақытта, яғни зорлап Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ул тұрды, менің янына келіп, мені ұрышмады, һәм шілтә білдірмеді, һәм хатта мені соқмады." Нетіп, бір түрлі мәхәббәт білән зорлап Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды зикір етіп айтты. Шул вақытта Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кішкірса, яки сахабалар қуып шығарсалар, бәлки ул диннен шығып кетер иде. Бұл күнде бабайлар яшьләргә сен түбәтәйсез йөрмә дип мәчеттән куып чыгаралар. Яшьләр олы бабайларны син дөрес укымыйсың дип, инде бәлки ният түзәтүдер. Ләкин асылда кеше нәрсә? Кеше мәчеттән чыгып китә, мәчеткә йөрмәй башлый. Һәм ул безнең хатабыз. Чөнки асылда уйлап караса, безнең төп максатыбыз кешенең үзенең хатаны аңлау булса, инде без матур итеп, хикмәт белән өндәргә тиешбез. Бер юлы Харун ар-Рашид. Харун ар-Рашид ул вакытта халиф иде. Дәүләтнең башлыгы. Таваф кылган вакытта аның янына бер галим килә дә әйтә: "Мин сиңа бер каты сүзләр әйтәм, бәлки катырак та әйтермен. Син сабыр итеп тыңлап тор" дигәч, Харун ар-Рашид әйтте: "Юк, мин сиңа рөхсәт итмим" диде. Рөхсәт итмим ди, чөнки сиңа карата яхшырак кешене Аллах субхана ва тағала миңа караганда начаррак кешегә җибәргән вакытта нәрсә дип әйтте? Аңар йомшак сүз әйт диде. Аллах субхана ва тағала Муса алейхиссаламга, Фиргаунгә җибәргән вакытта әйтте, ул кешегә, ягъни Фиргаунгә йомшак сүз әйт диде. Һәм һичшиксез Муса алейхиссалам сиңа карата бигрәк, олырак, әйбәтрәк кеше иде. Һәм мин Фиргаунга караганда да әйбәтрәк. Шуңа мин сиңа рөхсәт бирмим, миңа каты сүзләр әйтергә. Өндәргә телисең икән, матур итеп өндә дип. Һәм без нәсихәт кылырга телибез икән, инде әзенә хикмәт белән, хәйлә белән, теге кешене ничек нитмәскә. Барыбер һәр кешенең тәкәбберлеге бар. Катырак әйтәбез икән, һәр кешедә бу дитәчәк. Ул үз хатасын кабул итү бик авыр. Шунда без телибез икән, кардәш үзенең хатыны аңлавын хәйлә белән матур итеп. Һәм мисал итеп тора Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның оныклары Хасан белән Хусейн. Әле бәлки яшь балалар иде. Бер юлы бер олуг кеше тахарат ала дөрес түгел.
җиренә җиткереп алмый. Без булса, бабай, син тәһарәт ала белмисең бит дип көлеп торыр идек. Ләкин максат нәрсә? Тәкәбберлек үзенең гыйлемен күрсәтүме, яки бу кеше дөрес дип тәһарәт алырга өйрәнүме? Һәм болар нинди хикмәт белән килделәр? Алар абзый, син безгә караганда олонрак, гыйлемлерәк. Без энем белән безнең бер ни килеп чыкты теге. Кем дөресрәк итеп, камилрәк итеп тәһарәт ала белә? Әйдә безне ни булып, судья булып карап тор әле дип. Һәм икесе бабай янында икесе тәһарәт алалар. Һәм бу бабай шуны күреп, үзенең дөрес хата икәнлеген, дөрес тәһарәтне ала белмәвен аңлап, әйтә, сез икегез дә дөрес дип аласыз, мин ала белмим икән дип, шуны кабул итте. Берсе дә әйтмәде, бабай, син дөрес әйтеп алмыйсың дип. Хәйлә белән, матур итеп, йомшаклык белән. Һәм шуның өчен инде без аңларга тиешбез. Без мусульманнар буларак, безнең битебез, безнең теге асылыбыз йомшаклык булырга тиеш. Йомшаклык булмый икән, бердәмлек җәмәгать булмаячак. Инде кабатлап әйтәм, Аллаһ субхана ва тәала хадистә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гаиләгә яхшылык тели икән, гаиләгә йомшаклык бирә. Инде кемгә йомшаклык бирелми икән, бу дөньяда бәрәкәт бирелми. Шуңа инде кемгә Аллаһ тәала йомшаклык биргән икән, шөкранә кылып, Аллаһка шөкер итеп, дуа кылырга йомшаклыкны, инде иншалла Аллаһ тәала йомшаклыгын өмет итеп, йомшаклык күрсәтергә тиешбез. Инде кемгәдер бирелмәгән икән, инде Аллаһтан сорарга, Аллаһ субхана ва тәала безгә бу йомшаклыкны биреп, һәм кыямәт көндә безгә карата йомшак булса иде дип дуа кылырга тиешбез. Ва кулу каула хада ва астагфируллаһ ва атубу илейһ.